Исәнмесез, Галия? Зур Чиркли авылында туып үскән Айбулатова Алисия Гаяз кызы 25 октябрьдә 30 яшьлек юбилеен каршылый, дип башлана чираттагы котлау хаты. Кадерле, яраткан тормыш иптәшем, сөекле әниебез, кадерле киленебез. Чын күңелдән сине туган көне, күркәм юбилеең белән котлыйбыз. Алисия без Кузнецк шәһәренең медицина куллиятын тәмамлап, Кузнецк шәһәрендә неврология отделениесында шәфкать туташы булып эшләде. 2014 елның 6 июнендә яраткан хатыным Алисям белән никахлаштык без. Бик кояшлы, якты көн иде. Ул безгә кояш нуры кебек килеп керде. Быел безгә гаилә буларак яшәүебезгә 5 ел тулды. 5 ел бергә мәхәббәт эчендә гомер итәбез. Ул минем кояш нурым. Синең белән мин дөньяда иң бәхетле кеше дип үземне саныйм. 2015 елда кызыбыз Асиябыз туды. 3 елдан соң икенче кызыбыз Хавабыз дөньяга килде. Рәхмәт сиңа, татлым, барсы эшендә. Мин сине бик тә яратам. Бүген тормыш иптәшемнең 30 яшь тулган көне. Гаиләбезнең таянышы, җылысы көне. Гомер буе җитәкләшеп, парлап атласак иде. Гаилә учагы җылысын мәңге сакласак иде. Алда бик күп оныкларны насыйп булсын сөяргә. Әле оныкчыкларга да улым, кызым дияргә. Ак әби, ак бабай булып картайсак иде бергә. Язсын иде балаларның бәхетләрен күрергә. Юбилеең котлы булсын. Син янда булгач, рәхәт. Синең белән кавыштырган язмышыма зур рәхмәт. Алисям үз кызым кебек. Ни дә хәлем булмаса, давлениемне үлчи. Массажын да, укулын да ясый. Алланың рәхмәте яуган үзенә. Арап шәкърәнен дә укый, яза да. 5 вакыт намазын да калдырырга тырышмый. Балаларым әле кичкенә дигән сылтауда эзләми яши ул. Үзе бик ашка да уңган. Һәр көн төрле тортлар, бәлешләр ясый. Истәле һәр вакыт туланыкы. Күз тимәсен үзенә инде. Улым Айсәмне дә бик кадерли. Шулай алар да балаларының изгелеген күрсеннәр. Әти-әнисенә дә бик зур рәхмәтләремне сезнең аша әйтәсем килә. Шундый бала үстереп биргәнгә. Бәхет инешең тулы баксын. Мәхәббәт чишмәң чиста, сау булсын. Имәндәй тазалык, саулык телибез. Яшьлегең гомере озын булсын. Кешене бәхет тудырмый, бәхетне кеше ясый. Син үз бәхетеңне үзең тудырып, Айсәңә, балаларыңа, туганнарыңа да өлеш чыгардың. Рәхмәт сиңа. Һәр вакытта якты чырайың, тәмле сүзләрең белән каршылаганың өчен. Киләчәктә хәзинәңнең чишмәсе саекмасын, бәхетеңә авырлыклар килмәсен. Өең шулай элеккечә нурга чумсын. Киленебез алтын безнең. Нинди эшкә тотынса да бөтенесен булдыра. Гап-гади куллары белән мөгъҗизалар тудыра. Бәйрәмендә теләкләрнең иң изгесен телибез. Син бит безнең кояшыбыз, син иң матур гөлебез. Ходаемнан синең өчен сәламәтлек сорыйбыз. Бәхетле, матур гомерне, иң рәхәтен юллыйбыз. Оныкларыңның гаиләсен язсын сиңа күрергә. Оныкчыклар белән бергә уйнап, көлеп йөрергә. Кайгы-хәсрәт кичерергә бер үк насыйп итмәсен. Хәвеф-хәтәр, бәла-каза сезнең яннан үтмәсен. Синең сүзләреңне тыңлап, яшәүләр шундый рәхәт. Барысы өчен балам сиңа зур рәхмәт. Изге теләкләр белән тормыш иптәшем Айсә, балаларың Асия, Хава, кайнанаң Мәрьям, Гөлсинә апаң, Самарадан Әлфия апаң гаиләләре белән. Кадерле Алисә, без дә якыннарыгызга кушылып, гомер таңыгызда килгән матур юбилеегыз белән ихластан котлыйбыз һәм бүләккә алар сайлаган җырны юллыйбыз. Рәхмәтлемен синең әнкәеңә, сиңа гомер бүләк иткәнегә. Сиңа яшәү биреп, мине хисле итеп, тормышымнан нурга төргәнегә. Минем
için tuğan matturım sin yazmışımda benim bəxtimdə ömrüm boyu seni yaşatasaydı sevip güne köngül təxtimdə benim için tuğan matturım sin yazmışımda benim bəxtimdə ömrüm boyu seni yaşatasaydı sevip güne köngül təxtimdə Rəhmətlimin məngi Xudayıma Seni mingə nasib etkəniyə Yıllar davamında Minlər arasında Seni mingə saklab Yürtkəniyə Benim için tuğan matturım sin Yazmışımda benim bəxtimdə Ömrüm boyu seni yaşatasaydı sevip güne köngül təxtimdə Rəhmətlimin sina can süygənim Yazmışımı gölge kömgeniyə Görüp gözüm duymaz, söyüp köngül tanımaz Məxəbbətim bulup kilgəniyə Benim için tuğan matturım sin Yazmışımda benim bəxtimdə Ömrüm boyu seni yaşatasaydı sevip güne köngül təxtimdə Benim için tuğan matturım sin Yazmışımda benim bəxtimdə Ömrüm boyu seni yaşatasaydı